Иң яхшыл юл патруль хезмәте экипажы Зәйде. Юл хәрәкәте именлеге дәүләт инспекциясының республика идарәсе ветераннар советы чираттагы бәйгегә йомгак ясады. Полиция бүлегенә җиңүчеләрне бүләкләргә ветераннар советы рәисе Иван Гафуров килде. Беренче квартал нәтиҗәләре буенча Радик Сибгатуллин белән Михаил Кузьмин экипажы үз категорияләренә кергән полиция бүлекчәләре арасында беренче урынга чыккан. Алар барлыгы 309 юл хәрәкәте кагыйдасын бузу очрагын теркәгәннәр, транспорт чарасына кагылышлы 2 җинаять ачканнар. В общем, стал в республике экипаж в составе лейтенанта полиции Сибгатуллина Радика Раисовича и Кузьмина Михаила Алексеевича. Җиңүчеләрнең икесе дә юл хәрәкәте именлеге сагында торуда шактый тәҗрибә туплаган хезмәткәр. Иң югары күрсәткечләргә үзара аңлашып эшләү һәм үз эшләрен намус белән башкару нәтиҗәсендә ирешкәннәр. Бүген аларга вымпел һәм акчалата бүләккә сертификат тапшырылды. По положению Бәйге положениесы буенча иң яхшы экипаж исеме иң күп кагыйда бозучыларны ачыклаучыларга бирелә. Шулай ук аларның транспорт чараларына кагылышлы җинаятьләрне ачу күрсәткече исәпкә алына. Юл транспорт фаҗигаларын кисәтү буенча эшчәнлекләре бәяләнә, ди Иван Гафуров. Зәй юл патруль хезмәте экипажлары арасында моңа кадәр республика күләмендә танылу алганнары юк иде әле.